Дөрестән дә бүген безнең 149-нчы лицейда бик матур шушындый чара үтеп китте. Без бүген бөтен Рәсәй татар теле укытучыларының, татар теле һәм әдәбияты укытучыларының 8-нче съезд кунакларын кабул иттек. Әлбәттә, мондый очрашулар кирәк. Беренчедән, татар теле һәм әдәбияты укытучыларының абруен күтәрү өчен. Икенчедән, дәүләт тарафыннан татар теленә, үзебезнең туган телгә, аның әдәбиятына, мирасына булган мөнәсәбәтне менә шулай ихтирамлап, зурлап күрсәтер өчен. Өченчедән, әлбәттә бит инде без бер урында гына тукталып калмыйча үсәргә тиеш. Һәм инде мондый очрашулар, мондый чаралар беренчедән уртак тәҗрибә белән уртаклашырга, икенчедән ниндидер яңалыкларны күрергә, белергә, өйрәнергә, менә үзебездә булган байлыкны дип әйтим инде, 149-нчы лицейның 30 ел тарихында җыйналган, тупланган барлык тәҗрибәне башкаларга күрсәтү максаты белән үткәрелгән чара. Дөрестән дә мин инде менә җитәкче буларак та, мөгаллимә буларак та мондый чараларны кирәк дип саныйм. Әлбәттә, мәктәпнең эшчәнлеге бит инде ул укыту, дәресләр укыту гына түгел. Аның инде эше күп кырлы, шуңа күрә менә шушы эшнең бер юнәлеше буларак ул безгә дә стимул бирә торган, быелгы уку елына ничектер менә коллективка йомгак ясый торган шушындый матур чара үтте дип әйтәсем килә.